Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Тотар шамайлене хатын-кыз карашы. Шалыда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган күргәзмә ачылды. Дакар 2021 ралли рейды тәмамланды. Шалы спортчыларына нинди сынаулар аша узарга туры килде һәм дөньяда иң катлаулы ралли марафонда кем җиңде? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 95 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 18 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 14927 очрагы билгеле. Аларның 11332се терелгән, 69-ы узган тәүлектә. Бүгінен Татарстанда коронавируска каршы массакүләм вакцинация башланды. Һәр теләгән кеше үз шифаханәсендә алдан язылып прививка ясата ала. Спутник V вакцинасының бер ампуласы 5 кешегә билгеләнгән. Ачылганнан соң аны 2 сәгать эчендә кулланырга мөмкин. Шуңа күрә бу мәсьәләгә җаваплы карарга кирәк дип белдерә табиблар. Әгәр дә языласыз икән, димәк, һичшиксез прививкага килергә кирәк. Вакцина 2 этапта эшләнә. Беренче этаптан соң кабат прививкага 21 көннән соң килергә кирәк булачак. Бу чорда ОРВИ симптомнары барлыкка килсә, вакцина ясатырга ярамый. COVID-19-га антитәнчекләр икенче вакцинаны ясаткач 2 атнадан соң формалаша. Хәзер Шалы яңалыклары тагында күбрәк булачак. Шалы ТВ телерадиокомпаниясе белән 360 градусы федераль телеканалы килешү төзеде. Атнаның 6 көнендән көнгә 2 тапкыр безнең корреспондентлар шәһәр тормышы турында сөйләячәкләр. Шулай ук 360 градуслы каналда шалылар яратып өлгергән Ләйсән Габдрашитова белән Сәламәт бул программасы трансляцияләнәчәк. 360 градусы каналында яңалыклар тапшыруларын һәм чыгарылышларын дүшәмбедән шимбәгә кадәр көндезге 12-дә һәм кичке 8-дә күрергә мөмкин булачак. Тукай районының Яңа Сарайлы авылында терлекләрдән котыру авыру ачыклану сәбәпле карантин кертелде. Тиешле указга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Бүгенге көннән башлап авыл территориясендә йорт хайваннарын сату, аларны карантин зонасыннан читкә чыгару тыела. Шулай ук сәламәт хайваннарның сөтен пастеризациясе сатарга һәм кулланырга ярамый. Искәртеп узабыз. Декабрь ахырында Шалдан ерак түгел Тукай районының Бөрдә авылында да котыру авыруы буенча карантин кертелгән иде. Шалының тарихи туганы якны өйрәнү музейында татар шамайлене хатын-кыз карашы дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Күргәзмә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Анда шала рәссамнары Шулпан Шәрифуллина, Зөлфия Мөхәммәддинова, Ләйсән Вәлиуллина, шулай ук Лениногорскидан ирле хатынлы Рушания Гаязова һәм Атлас Галимов үзләренең шамайларын тәкъдим итә. Рәссамнарның эшләре белән безнең төшерү төркеме танышты. Шамайл Коръән сүрәләре, гарәп, татар телендәге язулар һәм мөселманнар өчен изге әйберләр сурәтләнгән картина. Аларның өйләрдә, ишегесенә һәм мәчетләрдә урнаштыралар. Шамайлар күп гасырлар элек барлыкка килгән, әмма алар актуальлеген бүгенге көндә дә югалтмаган. Зөлфия Мөхәммәддинова дини рәсемнәр белән 90-нчы еллар башыннан шөгыльләнә. Аның эшләренә буыннан буынга күчеп килгән кадагый кануннар хас. Эшне иҗат иткәнче башта кичкенә генә эскизлар ясыйсың, башта йөртәсең, фикерлисең, монда менә нинди берәр төрле аятны алып, шул аятны разрабатывать итәсең, нинди стильдә язырганы, чөнки гарәп стилендә бик күп стильләр бар, шрифтларның да ничекрак иттереп аны башкарырга гел шуның турында уйлап йөрисең. Шалы музейында шамайларның заманча һәм классик үрнәкләре тәкъдим ителгән. Татар шамайленә хатын-кыз карашы дигән күргәзмәдә барлыгы 34 эш тәкъдим ителгән. Шамайл ул менә шушы рәсем сәнгатендә аерым бер юнәлеш булып тора. Шуңа күрә инде ул бүген киңәюгә таба бара. Аның белән шөгыльләнүче рәссамнар күбәеп бара. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган күргәзмә үз эшен 15 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Җиңү яулап Шаллыга кайттылар. КамАЗ-Мастер командасы Сауд Гарәбстаныннан Дакар 2021 ралли рейдында призерлар булып кайтты. Алтын бедуинны Дмитрий Сотников экипажы алды. Икенче урында Антон Шибалов, өченчедә Айрат Мәрдиев экипажы. Якшәмбе көнне Шал узышчылары командасы туган шәһәренә әйләнеп кайтты. Спортчыларны туганнары һәм якыннары белән бергә Шалы ТВ төшерү төркемендә каршы алды. Коронавирус пандемиясы белән бәйле барлык кыенлыкларга карамастан Шалы КамАЗ-Мастер командасы Дакар 2021 ралли рейдында абсолют җиңүче булды. Якшәмбе кичендә спортчылар белән самолет Бигиш аэропортына төште. Мы скучаем, гордимся очень нашими ребятами, с победой их.
каждый год это все сложнее и сложнее, потому что все ждут от них побед. И они нам их дарят. Это же классно. Дәүләт думасы депутаты Альфия Кагогина һәм Шоллы мэр Ноил Мәгъдиев аларга рәхмәтләрен җиткерде һәм шәһәрбез спортчылары белән горурлануларын белдерде. Мне хотелось бы сегодня от имени полумиллионного Автограда, столицы, автомобильной столицы, по сути, нашей страны, выразить любовь, восхищение и уважение нашими челнинскими настоящими ребятами. Слова поздравления я хотел бы передать от президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. Слава КамАЗу! Слава Татарстану! Слава России! Ура! Дмитрий Сотников алтын бедуин иясе булды. Бу спортчының Дакарда 8 еллык карьерасында беренче җиңүе. 2017 һәм 2019 елларда ул гомуми зачетта икенче булды. 2013 һәм 2017 елларда Ефәк юлы раллиында җиңү яулады. Вся гонка была напряженная. Все-таки с первого дня лидировать не так просто. Понимаешь, что все, кто сзади, они все пытаются тебя догнать. Но эта гонка, наверное, самая яркая в моей карьере. Узган елдагы кебек икенче урынны Антон Шибалов экипажы яулады. Бронза медальны Ойрат Мердиев командасы алды. Исегезгә төшерәбез, бу КамАЗ мастер командасы исәбендә 18нче җиңү. Хәзер спортчылар бераз ял итәчәк, аннан соң алар кабат тренировкаларга һәм киләсе ярышларга әзерләнүгә керешәчәк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ойдар Мусин, Яңалыклар. Удмуртияда урнашкан Ува санаториясы сезне ялга һәм сәламәтленүгә көтәм. Ковидтан соң тернәкләнү программасы 15% ташлама белән 4 февраля кадәр гамәлдә. Реабилитация после COVID-19 в санатории УВА. Только до 14 февраля со скидкой 15%. Подробности по телефону 78 05 71. Бүгенге шулар, мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш көннәре теләп, сау булашам, исән сау булыгыз. В санатории УВА только до 14 февраля скидка 15% на путевки с лечением от 6 дней. Подробности по телефону 78 05 71. 21 января в Набережных Челнах проводится прием врача-офтальмолога из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.